тамашашыларым. Вәгъдә иткәнчә төгәл бер атнадан мен инде сезгә Яршаллы шәһәрендә Сара Садыйкова концертлар залында уздырылган Туган тел телеканалының матур концертыннан репортажымның икенче бүлеген сезгә телеп, зур кайнар матур хисләр белән керештем. Ни өчен кайнар хисләр? Чөнки дусларым, концертның икенче бүлеге дә шундый кызу, позитив дулкыннарда башланды. 5 бармак төркеме әле сәхнәдә кыздыра. Минем инде сөйли-сөйли биисем генә килә. Сезгә дә кәефләр күтәренке булсын дигән нигезле теләкләремне җиткерәм. Мен һәрбер концертны йөрим, яратам. Үзем дә шушы сферада эшлим. 44 ел буена культура бүлеген җитәклим. Шулай булгач, мен монда инде рәхәтләнеп ял итәм бүген. Зифа Апанагаеваның үзен күрү улы бер бәхеттер ул. Аны күргәч, менә Хәния безне искә алдык. Хәния Фәрхи бит инде аның җырларын гына җырлады, дөресен әйткәндә. Барлык артистлар да үзләренә бер төрле матур, бер-берсен кабатламый. Әмма үзебезнең шаллы артистлары бигрәк тә якын. Бүген инде минем җан достым Ирек Зарипов һәм менә ул гына да түгел, барлык алып баручылар бик ошады. Менә бу соннан финалга чыгарылган бергә җырлаган Туган тел җыры бигрәк тә йөрәктә калыр. Һәм бу минем әйтәсем килә, буыннардан буыннарга күчсен иде. Үзебезнең телебезне, үзебезнең динебезне онытмасак иде. Халкыбызның җырлары яшәр, Алла бирсә. Сезгә дә зур уңышлар телибез. Сезгә бүген концерт Яхшы, Аллага шөкер. Бер дигән. Молодцы. Барсы да бик күңелле, бер әйбәт. Туган тел телеканалын карыйсызмы? Карыйбыз. Кайсы вакытта күбрәк карыйсыз сез аны? Кичкене. Эштән кайткач, ял итеп әйме? Диванга ятып. Туган тел телеканалының Яршаллы Сара Садыйкова концертлар залындагы концерты шаулап гөрләп дәвам итә. Ни өчен шаулый гөрле? Чөнки безнең 5 бармак төркеме әле 5 бармакны әзерләделәр, тамашачыларга тараттылар, ашаттылар. Тамашачыларның кайфы, иманым Камил тагы да күтәрелде. Сезнең чыгыштан соң әлбәттә, егетләр, кайфләр ничек? Үзегезгә чыгыш шадымы бүген? Яхшы. Яхшы дин. Яхшы. Яхшы. Чынлап та Татарстанда безнең тамашачылар сезнең чыгышны миңа калса айрыша шундый тәмле итеп тыңладылар, әйме? Шундый Башкортстанның иң теге матур көйләрен сез шундый дәртле итеп тәкъдим иттегез. Егетләр, үзегез нәрсә теләр идегез Татарстанда яшәгән безнең тамашачыларга? Без Татарстан халкына, безнең туганнарга, күп итеп безне тыңларга, дуслашып, ошайтып матур итеп бергә яшәргә, безнең бу икенче чыгыш Татарстанда. Әлбәттә, киләсәктә күбрәк булган, танышайык, бергәләп матур итеп яшәйек. Иманлык, тазалык, байлык, чөнки безнең концертларга билет сатып алганнар күбрәк итеп. Амин. Туган тел каналы 1000 яшә! Шул кирәгебезне бахмым. Миңа бик кызык. Без аны пешерәбез. Без ничек итәбез? Күбрәк алып килергә кушабыз артистка. Ит, май, сөт бүкәй. Әз генә пешерәбез. Калганын әйгә ташыйбыз. Ага, башлый икән. Башладыгыз. Потому что без бер-ике чакта башлап күреп үскәнбез. Без авыл балалары. Все артисты такие интересные все подобрали, вообще классно. Все супер. Это же Туган тел подбирает именно таких артистов. Мы делаем все ради вас и для вас с любовью, с уважением. Наши уважаемые телезрители телеканала Туган тел.
Her bir jırşыбызны менә шушындый дәррәү алкышлар белән кабул итә бүген шаллы тамашачысы әлгесе мизгелдә Ринат Рахматуллин үзенең чираттагы җырын башкарды. Хөрмәтле дуслар, чынлап та чын мәгънәсендә бик рәхәт, бик җылы, бик ихлас тамаша һәм тамашачы бүген. Hörmətli tamaşaçılar, sizin qarşınızda bizim bik yaratqan özünçəlikli җырчыларыбызның берсе Ринат Рахматуллин һәм аның янәшәсендә аның тормыш иптәше Динара. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, Роза. Хәерле кичләр. Хәерле кичләр барыгызга да. Бездә генә сер итеп кенә тапшыруында гына шундый эксклюзив кадрлар. Ринат абый, әле сезнең рәттән басып Динара белән интервью биргәнегездә булмагандыр әле бит. Серләрне ачып китәбез. Беренче аңлагансыздыр инде. Аллага шөкер, безнең Ринат абыйбыз хәзер иректә безнең белән шаулап гөрләп хәзер иҗат итә. Һәм инде ул менә Аллага шөкер гаиләдә корып өлгерде. Динара булганы юк. Анда киткәнче курган. Менә Ринат абый бик кызыклы. Да. Әйдәле, менә шуны ачыклап китик әле. 9 октябрьдә мине утырттылар. Бу менә недавно гына. 3 елның 19 айда. Былтыр 19 октябрь утырттылар. 18 без җаным белән Динара белән никах ясадык. 17 предложение ясадык. 18 никах ясадык. 19 миңа алып киттеләр. Рәттән булды бит. Бөтен сәләттән булды. Миңа свиданкаларга, миңа поддержка бирүче бөтен андагы тормышымның матурлыгы, ямьлелеге, поддержкасы, мен шушы тормыш иптәшем Динара булмаса, бик авыр булган булыр. Мен анда 7 җыр язып чыктым. 7 җыр яздым, синтезаторлар алып керттерделәр миңа. В общем, әйбәт булды, уважение да. Димәк, сезгә анда иҗат итәргә шулай ирек бирделәр, шулай мөмкинчелекләр тудырдылар. Бик авторитеттайым мен анда, Аллага шөкер, начальстводан башланган, руководстводан, осужденныйлар Ринат Саид Гараевичка әйттерделәр. Вообще Ничек кенә сезгә анда дәшсәләр дә, нинди генә хөрмәт булмаса да, Ринат абый анда әйләнеп кайтырга насыйп булмасын инде. Димәк, сезнең гомумән күңелегездә, башыгызда акыл, йөрәк, күңел бит инде, әйме? 3 әйбер кешедә кайбер чакта күрешә. Сездә нинди ачылышлар, тормышка карашлар үзгәргәндер инде, нинди нәтиҗәләр ясалгандыр? Үзгәрде, менә мин 6 ай гына булса да, 6 ай срокта бу дөньяда бөтен башыннан ахырына хәл үзем тормышымны карап чыктым да, анализлап чыктым инде. Кемнең кем икәнен аңладым мин. Дустыма, дошманыма рәхмәт әйтергә өйрәндем. Янымда иң якын кешеләр булуына инандым. Менә мине хөрмәт иткән, мине яраткан тамашачыларыма рәхмәт. Миңа авыр вакытларда, мине кыен булганда, миңа туңган йөрәгемә җылы биргән өчен тамашачыма рәхмәт. Минем әле концертламны әле 16 октябрьдә генә менә Шаллыда булды үземнең концерт. Шуңа күрә рәхмәт әйтәсем килә тамашачыма. Алла рәхмәт инде Динарыма. Динара, беренчедән сезнең әле яшь арасы бит Ринат абый, әйме? Сер түгелме ничә? Почти 30. 29. Динара, сез гомумән курыкмадыгызмы? Менә Ринат абыйны мин җырчы буларак бик хөрмәт итәм. Мин аны кеше буларак та хөрмәт итәм. Чөнки ул шундый менә рәхәт гади кеше, әйме? Алай гына түгел, аның бүтән якларын да беләбез без, әйбит. Шул якларга да сез күзегезне йомып, бу мәхәббәт сезнең күзегезне йомдымы? Әллә ниндидер башка хисләр тантана иттем йөрәктән. Ничек сез шушы кешегә гашык булдыгыз һәм көтеп алдыгыз? Ну, беренчедән мин аны башта артист буларак теге интерес уятты, әйме? Соңнан инде белмим, үземдә сизим калдым, если честно. Но яхшы кешене барыбер теге начарлыклары булса да, гынаймак, аның бит күңеле чиста, яхшы. Значит, андый кешене кырында поддержкасы булса, аны тутып торсаң, аны дөрес юлга бастырып була. Яшь булса да, миңа караганда күпкә акыллырак. Хатын кызым мактарга ярамый, конечно. Но дөресе шул. Чөнки ул миңа мотиватор. Сезнең музыгыз. Ул минем муза. Ул мине иртәгән торгызып, уже устаның күне куя. Жанымында барабыз, жаным парикмахер, жаным леким, косметолог, тегесе, дизайнер, тегесе, гел мәшһүр хутта. Мин әле бер жал иткән кеше түгел. Кайтканнан бирле һаман без движениедә, һаман юлдабыз, һаман что-то творим, что-то решаем. Петербургка барып килдек әле менә концерт куеп. Вот, анда уже 2 көн рәттән банкет Мәскәүдә безнең. Без көнгә уже 25-да, да, Мәскәүгә китәбез.
Сіздің гүл бірге айынсыз әйбі, Динара. Сіз де қазір Ринат абын ижатына берілдіңіз. Оның администраторы да, оның музысы да, оның ұйыштырушысы. Водитель да bütün Ринат абы рөліні шынатта Динара ғана тапшырық енді. Onlardan aynı rol. Просто ne desem ki biz birge turabız, uyanabız yıkıdan. Birge uyanabız, birge yatabız. Уже мен қайтқанға жарты жыл. Іште де, ғойле тұрмышларында да, bütün мәшақатлары да бірге қойнесіз. Машинада да мына көздің іші ашамыз біз шунdan. Көздің жұманша халі біз бірге. 6 айдан берлі біз 6 ай болды мен қайтқанға гіл бірге. Біздің айрым где-то наверное, может быть бір күндер мен Мәскеуге кетіп барып, Исуаға барып қайттым да. Анда барып қайтқанда енді шо едіңіз. Да, Исуаға бірге. Субханалла, сіздің Аллах Тағала кешуші бәхітіңізден айырмасын. Хайырлы болсын, мәхәббәтле болсын, сіздің ғаилә тормышығызда ұзын болсын. Әйінді Ринат абый ижады үсішләрін сізге тілеп қалабыз, чөнки сіз енді күтәрілген, популяр жышы болсағыз да, миңа қалса қазір сіз яңа сұлыш белән илһамланып ижад итәсез һәм инде Башкортстаныбызда да әле без сезне гастрольләрегез белән шулай ук түземсезлек белән көтеп калабыз. Hay, deyip bunda men kamera aldına geldim. Birsinden birisi talantlı yigitler. Oy, mында биш бармак төркеме. Башкортстан алып казанган артистлар Айдар Алмасы Юнусовлар. Шулай Татарстан алып казанган артист Рөстәм Хасанов, кыздыралар, бийләр, дуслар. Гримеркада да, залда да, фаида да, сәхнәдә итә шундый шундый кызу атмосфера тантана итә. Бии генә шизе килә бүген сертификат тапшырылган. Илнар Гилманшин коя шул хәтлек ашыга икән яңа гына чыгышын ясады. Инде хәзер өстендә алышып өлгергән. Ничек хәлләр гомумән? Привет, Роза, беренчедән. Аллага шөкер, менә чыгыш ясадым да, яршаллы тамашачысы. Ай, шундый. Просто сүз юк. Әлбәттә син бит әле күптән түгел үз концертын куеп киткәнсең дип сер итеп кенә тамашачыларга әйтә сөйлик әле. Ничек узды үзеңнең концертың шушы шәһәрдә? Менә шалтыраталар да. Билет сорыйлар, тагын килә микән Илнар дип кызыксыналардыр инде. Бик яхшы үтте, Аллага шөкер. Һәм дә инде 3 октябрьдә булган иде. Ходай насип итсә, тагын да очрашулар насип булсын. Нык яхшы булды. Рәхмәт сезгә. Һәм бүгенге чыгышыңда да синең тамашачы тегеп белгән, тамашачыларың да күп иде дип мин исәпләп тордым, җырлап кушылып утыралар, сүзләрен беләләр хәтта ки җырларыңны. Кушылып биеделәр дә. Син шундый канәгать, шундый якты йөзләрең белән әйме, хәзер күтәренке кәеф белән Сер итеп кенә әйтәм, киттем мин Казанга яңа җырлар эшләргә. Менә бит дуслар. Әйе, алар көн-төн эшлиләр артистларыбыз. Менә сез шуны да аңлагыз. Алар чыгыш ясыйлар, китәләр студияга җыр яздыралар. Айланда фәлән мең акчалар калдырып кайталар. Әйе, аның шуты юк инде ул. Иң мөһиме, күңелегез һәрвакыт сезнең шундый тулы булсын, ресурслы булсын безнең артистларыбыз. Сез иҗат иткәндә тамашачыларыбыз инде безнең бәхетле булырлар. Әйе, бик зур рәхмәт Туган тел телеканалына һәм дә инде яршаллы тамашачысы. Мең рәхмәт сезгә. Концертның жылы кызу атмосферасы хәтта ки файда да сизелә, хөрмәтле тамашачылар. Исегезгә төшерәм, без бүген Яршаллы шәһәрендә Туган тел телеканалы үзенең бик матур зауклы тамашасын Сара Садыкова концертлар залында тәкъдим итә. Һәм миндә әйтәсе килә, дусларым, Татарстан Республикасы белән Башкортстан Республикасы арасында һәрвакыт матур чиста юллар гына булсын. Без
бу җирлектә яшәгән артистларыбызны хөрмәт итеп яратып, алар инде безнең Башкортстан артистларын һәрвакыт хөрмәт итеп, чакырышып, кунакларга йөришеп, шундый урта концертларыбыз белән без тамашачыларыбызның да күңелләрен күреп, һәм әлбәттә иң мөһиме туган телебезне, Туган тел телеканалында мәңгегә саклап, яклап һәм үстерергә насыйп булсын. Хөрмәтле дуслар, залдагы, фойедагы, сәхнәдәге һәм инде сәхнә артындагы бөтен матур кадрларны һәм безнең хезмәткәрләребезнең эшләрен, процессларын эшләү дип әйтик инде сезгә күрсәтергә мин өлгерергә тырышып йөрим. Менә без әле Ирина янәшәсенә килдек. Ирина Валиуллина, ул безнең Туган тел телеканалының мөхәррире. Шулай ук инде ул әлегесе вакытта безнең котлаулар өстендә дә зур эш алып бара. Сезнең инде якыннарыгызны котлыйсыгыз килсә, әлбәттә шулай безнең телеканалга мөрәҗәгать итә аласыз һәм инде Ирина йөрәк түрләреннән чыккан җылы хисләре белән, без аның беләбез инде мәхәббәтле хиссе икәнен, күңел түрләреннән чыккан сүзләрен сезнең котлауларыгызны матур иттереп эфирга чыгара торган безнең бик җаваплы хезмәткәребез Ирина, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, Роза. Бигрәк күп итеп, мактап, җылы сүзләр белән шулай йөрәкләргә үтеп кирдең, как всегда. Менә без артистларны күрсәтәбез, әмма алып баручыларны күрсәтәбез. Ә бит әле туган телнең тагы да бик күп хезмәткәрләре менә шушылай менә күпме эш башкара, әле оештыру алдан күпме мәсьәләләрне чишәр алар. Менә бүген без Чаллыда беренче тапкыр Иринайма артистлар белән эшләү, бу Чаллы шушы концертлар залының мөхите сиңа бүген нинди менә хисләрең белән уртаклаша әле? Без инде Чаллы концерты дигәч тә, Татарстан бит инде ул бигрәк тә ниндидер башка төрле дулкында. Алар эстраданы шул чаклы барлык үзенчәлекләрен беләләр. Алар эстраданы шул чаклы яратып кабул итәләр. Бигрәк тә хәзер бит инде матур елга әйләнде. Традиция буенча Туган тел телеканалы Татарстанның күп шәһәрләрендә үзенең концертларын оештыра. Шуның өчен инде Татарстан дигәч без канатланып, бергә җыелышып йолдызлар белән, алар белән бер автобуста килү үзен инде күңелле тамаша бит ул. Җырлашып, сөйләшеп, булай эш вакытында һәрвакыт очрашырга да кайчакны вакытлар җитми кала бит инде. Ә менә шундый концертлар тамашачы өчен генә түгел, туган телнең хезмәткәрләре өчен дә зур күңелле тамаша. Чөнки без монда шул чаклы инде хисләнеп, җырлашып, күңелле итеп бергә үткәргән мизгелләр кадерле. Бик килешәм синең белән, Ирина, чынлап та юлда бергә булулар, әмма туктап ял итүләре. Ул әле дуслар, сер итеп кенә әйтәм, менә бездә иҗат кешеләре бит инде, Ирина, артистлар инде сүздә юк иҗат кешеләре. Алар һәм безнең арасында ниндидер шундый ул үзенә генә хас энергетика, иҗат кешеләре гомумән бик җиңелләр алар бик шаяннар. Алар белән менә үзенә бер инде аралашу. Шуңа күрә чынлап та бүгенге мөхит юлда да, монда да Аллага шөкер, һәм кайтканда да шундый күңелле булыр дип калабыз. Шулай бит, шундый. Иншалла, шулай дип калабыз инде. Без бит бер-беребезгә сорау бирсәк тә, артистлар, йолдызларыбыз җыр белән җавап бирәләр. Кайсысыдыр биеп җибәрә, шуның өчен аларның җаваплары да кызыклы. Без инде гадәти булмаган кеше аралашуы гына түгел безнең мөнәсәбәтләр йолдызлар белән. Шуның өчен эш бик күңелле, иҗат эше, кайный торган, күңелләргә канатларны куя торган эш инде бу. Хөрмәтле тамашачылар, мин шулай ук зур хөрмәт хисләре белән сезгә үзебезнең Туган тел телеканалының хезмәткәрләрен, алар бер кадрга да эләкмиләр, чөнки гомумән артистлар белән аралашу, әңгәмәләр, әмма дә ләкин шушы безнең хөрмәтле хезмәткәрләребез бик күп көч салалар концертлар нәкъ шушындай дәрәҗәле уңышлы үтсен өчен. Минем янәшәмдә инде Туган тел телеканалының үземнең телемдә әйткәндә фәрештәсе Дилә Фәгим кызы һәм инде безнең универсал шулай ук хезмәттәшебез Айдар Гобайдуллин. Хәерле кичләр беренчедән сезгә. Хәерле мин кичләр. Хәзер инде икенче көнгә күчтек. Казан вакыты белән безнең Уфада инде бу вакытта рәхәтләнеп йоклыйлар. Чаллыда әле тамашачы яңа таралыша, шундый матур дип ышанам инде безнең концертыбыздан соң. Сәхнә
Сәхнә артында күзәттегез бит инде, әйме? Файдагы атмосфераны шулай ук сез күзәттегез. Артистларның мондагы аралашу атмосферасында сез читтән күзәттегез дә, гомумән ничек уйлыйсыз, Туган тел телеканалына шулай зур-зур шәһәрләргә ышанычлы адымнар белән концертлар кую дөрес адыммы бу безнең, дөрес юнәлешме? Әлбәттә, бу дөрес адым, бу проектлар белән күп шәһәрләрдә булдык, Мәскәүдә булдык, Екатеринбургта, Чаллыда, Казанда һәм тагын бик күп шәһәрләр әле безне көтә. Алла бирсә, Алла бирсә. Андый проектлар кирәк, тамашачы көтә. Әлбәттә, без Уфада эшләгәндә концертларны без инде киңрәк, зуррак, масштаблырак эшлибез. Һәм монда инде без кунакта бераз тыйнаграк, әмма шулай бар күңел җылыбызны салып, иң матур җырлар белән, үзебезнең Туган тел телеканалының алып баручылары белән, артистлары белән, әле менә Чаллыда яшәп иҗат итүче артистларыбыз да безнең концертка килгәннәр, алар менә шаккатып, үзләренең хис-тойгылары белән, тәэсиратлары белән бүлештеләр, безне мактадылар. Менә аңардан да югарырак бәя безнең өчен юк. Һәм минем чын күңелемнән рәхмәт итәсем килә Туган тел командасына. Без бүген бер автобус килдек. Ничек рәхәт итеп килсәк, сәхнә артында шулай рәхәт итеп эшләдек. Миңа шул хәтлем күңелемә якын, мин һәрберсен шул күзәтәм. Аларның бер-берсен кайгыртулары, хәзер син чыгасың, хәзер без чыгабыз, хәзер син нәрсә әйтәсең әле дип алып баручыларның бер-берсе белән шундый җылы туганнарча мөнәсәбәттә эшләүләре бу күпләр өчен шундый үрнәк. Мин бүген илһам алып үземә, тагын да күңелемдә туган телгә мәхәббәтем артып, иҗат канатларым ныгып, рухланып, киләсе тамашаларыбызга яңа уйлар белән бергә команда белән атларга, команда белән бергә эшләргә, тамашачыларыбыз белән бергә булырга, исәнлектә, иминлектә, шатлык, куанычлар белән менә шундый җылы залларда очрашырга. Һәм Ярчаллыга зур рәхмәт, Ярчаллы тамашачысына һәм дә менә шу Сара Садыкова исемендә концертлар залының хезмәткәрләренә шулай рәхмәт. Шундый җылы итеп каршы алдылар, концерт барышында да ярдәм итеп тордылар, сорашып, хәзер башлыйбызмы, сезгә нинди ярдәм кирәк? Шуңа ихлас рәхмәтлемен. Җылы, рәхәт, барысына да рәхмәт. Тамашачылар, мин инде сезгә Сара Садыкова концертлар залының төрле нокталарыннан биредәге концертның иң матур якты дулкыннарын, энергетикасын бирүемне, тапшыруымны дәвам итәм. Әлеге мизгелләрдә Башкортстан Республикасының атказанган артисты Гүзәл Әхмәтова тамашачыларның күптәннән инде яратып белгән җырларының берсен башкара, чөнки күренеп тора, алкышларга караганда, күренеп тора инде тамашачыларның биюләренә караганда, ах, өстерә гүзәл. Güzel Башкортстан Республикасының атказанган артисты Гүзәл Әхмәтова тәмамлады үзенең чыгышын һәм безнең янәшәгә ашкынып килә. Яшәкләрен дә әле ул шундый матур итеп тоткан поклонникларыгызмы, поклонницаларыгызмы Гүзәл? Поклонница в данном случае бүгенге поклонницалар. Бик зур рәхмәт. Ничек сезгә бүген Чаллының менә шушы концертлар залындагы мөхите? Энергетика бешеная, шундый күтәренке кәеф белән килгән кеше, менә сәнгать яратучы, җыр яратучы, җырның тәмен белә торган кешеләр бүген килгән. Шу кадәр менә әйтәләр бит, менә урысча әйткәндә, от души утыра торган кеше. Менә шундый халык бүген. Бик зур рәхмәтләр. Мин инде ничә еллар килсәм дә Чаллыга рәхмәтләр әйтеп туймыйм. Үзенчәлекле халык, менә ничек дип әйтәм, артистларны, җырчыларны җырчы итеп яратучы халык яши монда. Мин аларга бик зур рәхмәтләмен.
тамашачыларны шулай тоя беләсез, сез әйме, сизә беләсез дип мин күңелем белән шулай тоям, әйме. Агымын тормышта сез кешеләрне шулай ук тиз аерып аласызмы? Нинди күңелле кеше икән? Мин әле тагын бер сер ишеткәнем гүзәл, дөресме? Сез күрә дә беләсез икән, сездә ниндидер шундый серләр бар икән. Андай берне сөйләргә ярамый бит. Ну, сәләтегез шундый булса, ник бар дип кенә куйсагыз да була. Ну, миндә бик көчле интуиция шундый. Мин кешене әле ул авызын ачып өлгермәсә дә кем икәнен күрәм барыбер. Ну, инде авызын ачса инде бөтеннән дөрес аңлаганмын икән дип куям аннан соң. Шуның өчен кешеләрдә бик әйтәм, татарча ничекләр разбираться итәм. Тиз кешеләрне танып аласыз, аңлап аласыз. Бу сезгә тормышта комачаламый, менә бит инде теге бәлки ул кеше чынлап та әйбәттер. Юк, бит әйбәт аламага аермыйм. Менә ул төрле кеше була бит менә. Ниндидер кайбер җире, менә ул җире кайбер әйтә бит инде, ой, сыкланып тора, меналай. Мен ул, например, аны күрмәскә магу. Кемдер кешенең матурлыгын күрмәсә, мин набары шушы кешенең матурлыгын күрергә мөмкинмен. Ул бит менә мондый. Ничек син аны күрмисең, что ли, дияргә магу менә. Ул кешедә бер ни юк инде, кая обычный кеше бит ул дисәләр дә, мен аның менә ул кешене күрәчәкмен менә. Димәк, например, мәсәлән, сез барып кирдегез ди, анда кешене ничектер сөйләр дәйме? Сез шул вакытка килеп эләктегез, сез ул кешене кушылып сөйләп китәсезме, мактап китәсезме? Юк. Мин гомумән андай берне яратмыйм. Вообще яратмыйм. Менә дөресен әйткәндә, бүген генә теге аралашу булды, сөйләшү булды инде. Андый чаклар гримеркада беләсең бит инде, төрле чаклар була дигән кебек. Мин менә шу авызымны ачып, карап утырам. Качан булды соң ул бу хәлләр дип. Син бу эстрадада яшәмисеңме ул диләр. Менә күп кешеләр миңа шулай дип әйтә. Мин менә белмим, үземнең тормыш, үземнең мирда гына эшләп яшим микән соң? Гомумән кеше сөйләгән яратмыйм. Дөресен әйткәндә. Менә әйтәләр бит, если ты не грешен, кинь в меня камень диләр руслар. Һәр кешенең нәрсә булса да бар, әйме, бу дөньяда теге гел генә алиха булып яшәп булмый, әйме? Шуның өчен миңа калса юк кеше сөйләргә кирәкми. Мин алар рәтенә кермим дә, кирәкмәм дә түгел. Ну, үземне арттан сөйләгәнне иң яратмаган әйберем шушы. Йөземә килеп бәреп әйтсә шушы кеше, менә гүзәл, мин сине яратмыйм дип. Мин аны күбрәк хөрмәт итәчәкмен кешене. Ул миңа үземә әйткән. Артымнан сөйләмәгән. Менә шушы арттан сөйләү бетерә мине. Ишеттегезме, күрдегезме, аңладыгызмы, дуслар? Гүзәл Әхмәтовадан бик шәп, мощный рәвештә әйткәндә җаваплар булды. Рәхмәт, Гүзәл. Без сине һәрвакыт яратабыз һәм туган тел проектларында һәрвакыт хөрмәт белән чакырып һәм көтеп калабыз. Амин, шулай булсын. Рәхмәт сезгә зур итеп. Сезнең тапшыругыз чәчкә атсын. Туган тел телеканалы безнең мәңге яшәсен. Безнең арада җырчылар белән тамашачы арасында җырлы-моңлы күпер булып торсын. Хөрмәтле тамашачылар, әле шундый үзләренең матур, нурлы энергетикалга тулы чыгышларын бүләк иттеләр. Әлбәттә, инде безнең Ләйлә Галиева һәм Рөстәм Галиев булырга тиеш. Рөстәм Хасан. Рөстәм дип чакырдым. Ну, мин Галиевты чакырган инде, Рөстәм. Яшәртеп алдым хәзрәк. Аның урынына мин. Иншалла тамашачысы бик яхшы җылы кабул итте. Шулай бит, Ләйлә? Шулай. Без инде киләсе иҗат җимешләре белән сезне тагын да шатландырып торабыз дип өметләнәбез. Шулай бит, Ләйлә? Бәлки ул бигрәк тә кызык булыр, Рөстәм Хасанов һәм Ләйлә Галиева дуэты. Менә бу бит чынлап та үзенчәлекле булыр. Бәлки бу вообще фишка булыр. Бәлки сез тагы да яңа нинди... Юк, Рөстәм, сез нормально. Гафу итегез. Ярый. Рөстәм югында гына алай булгач сорап китәсе килә инде Ләйлә. Менә икенче Рөстәм басып тора кыргызы. Көннәшәме Рөстәм сезне тормышта? Юк, көннәшми, ансы белән теге мине ниттерми. Яфаламый аның белән. Мин дә көннәшми, ул да һәм булмады да башта өйләнешкән елларында. Яшь чакта бар иде әзрәк шунда, хәзер инде ни нормально. Хәзер бер-берегезгә нык итеп ышандыгыз инде, шулай? Әйе. Рөстәмнең менә 5 сыйфатын, бик уңай сыйфатларын әйтеп китә аласыңмы син? Менә бүгенгесе көндә, ул бит еллар барган саен кеше дә үзгәрә бит, таләпләр дә үзгәрә, карашлар да үзгәрә. Менә бүгенгесе көндә син аның 5 сыйфатын әйтеп китә аласыңмы? Яхшы сыйфатлар. Яхшы. Яхшысын да, һәм инде әлбәттә, яхшы булмаганын да. Мондый сорау биргәннәр юк иделәр үзем. Нәрсә дип әйтим? Яхшы әти, хозяйственный, теге барысына йортка өйгә дип ташый. Нинди генә мәҗлескә бармасын, өйгә кайтырга тырыша, ул бер кашында теге читтә йөргә яратмый, өйдә бәйрәм итәргә ярата инде теге якыннар белән. Тагын нәрсә дип әйтим? Щедрый, киң күңелле инде. Киң күңелле, әйе. И все. Һәм сине аңлыймы менә, аңлап яшиме сине? Бүтән кыламышларыңны, бүтән уйларың, фикерләреңдә куәтләп аңлыймы? Не инде хәзер бер генә күз карашыннан гына аңлыйбыз хәбер үзен.
кем нинди настроение нәрсәгә әйтергә, нәрсә әйтмәскә, шулай дип уже аңлашыла, 14 ел яшәп бетәбез. Рөстәм әле һаман да безнең янәшә килеп җитмәде. Хәзер инде тискәре якларына әйтеп китсәк була. Без аңа күрсәтмибез, Ләйлә. Борчылмагыз. Сер итеп кенә дә генә булачак бу җаваплар. Тискәре яклары кызучан, тиз кызып китә. Шуннан соң нәрсә дигән? Нык чистоплотный, менә шул ягына, может, бер ягына әйбәттер, икенче ягында әзрәк нәйтә, теге, әзрәк напрягать дип әйтим икән. Тагы нәрсәгә дип әйтим. Алмаяклар юк бу радио карал. Ике генә сыйфат бары тигәй бит. Кызучанлыгы белән генә. Бик тиз кызган кеше белән яшәве җиңел түгелдер инде, Ләйлә. Әлбәттә. Рөстәм, син безне ишетсәң, улай булаймы? Әйдә, син бу сыйфатың өстендә эшләп кара әле. Әйбит. Алла белсә, без Ләйлә белән сиңа шуны теләп калабыз. Һәм инде әлбәттә иҗади үсешләр, иҗади уңышлар теләп калабыз. Без бу матур, безнең яраткан дуэт гаиләбезгә. Рәхмәт. Дәвамында концертлар, репортажлар эшли. Беләсеңме? Менә бүген дә шундый шатланып эшлим. Шулаймы? Кайны яймы? Кайны сез сәхнә артында һәм сәхнәдә генә. Ә мин бит әле залга да төшеп, аларның хәлләрен белдем. Тәнәфестә дуслашып беттем кайберләре белән. Файдада шундый кызу җылы атмосфера тантана итә. Ә нинди җылы алкышларга безнең күмәлләр һәрбер җырчыбызга рәхмәт сезгә яршаллы дип әйтәсез. Һәм шешкә бирделәр. Бирделәр. Бу чәчәкләрне мин алып килдем үзебезнең Илеш районыннан булган егетләргә, Алмаз һәм Айдар Юнусовларга. Һәм инде мин бүгенге концертта бик шул хәтле кәефләрем күтәрелде. Һәм инде бу концертта мин беренче тапкыр. Башкортстаныбызның ат казанган артистлары Айдар, Алмаз, Юнусовлар. Киттер шигырьләр, поехали. Уразамында биергә кирәк. Дуслар, без сезгә сәхнә арты ничек бар, шулай күрсәтәбез. Һәм мин беләм, ул мизгелләр сезгә аеруча нык ошый. Тәмне иттереп инде бәлешләр белән сыйланы басып тора Илшат. Ничек сиңа яршаллы бәлеше? Ничек әйтим инде, бик тәмле дип әйтәсем килә инде. Безнең бүгенге тамаша кебек тәмнәйме? Бик матур тамаша булды. Шундый тамашачы, әлбәттә инде алкышлар кулча булар, ул инде якты, ягымлы күзләр, карашлар дип әйтәсем килә инде. Һәм инде әлбәттә тәмле шәйләр һәм тәмле бәлешләр. Хөрмәтле дуслар, сәхнә арты тормышын сезгә инде мин шундый дәртле энергетик белән тапшырырга тырышам. Михат, сәлам. Сиңа чәчәк бүләк иттеләр. Менә бер кемне келәр ошамаган шундый чәчкә бүләк иттеләр миңа. Синең күңелең кебек, комбага чәчәге дип аңлыйм инде мин моны. Синең күңелең кебек шундый якты, ачык инде ул. Кояш, үземә ашап тора. Бер кемгә мондый чәчкә бирмәгән. Вазысы да бар, бөтен балчыгы да бар. Хәтта кортлары бар. Синең өчен махсус эшләгәннәр бит аны Мирхат. Иншалла, бик зур рәхмәт сезгә. Шундый җылы каршылыгыз, шундый матур букет бүләк иткәнегез өчен зур рәхмәт. Үзеңә рәхмәт Мирхат. Чынлап та бүген әйме үзенчәлекле проект. Бүген без һәрберебездә үз өлешебезне кертеп ничектер алып барырга да өлгерергә тырышабыз. Туган тел телеканалының тапшыруларын алып баручылары. Сез бит әле җырлыйсыз да, синең әле мондай проектлар эшләгәнең гомумән бүтәнчедә булмагандыр да. Бүтәнчедә андый проектта катнашканым булмады. Менә Аллага шөкер, менә туган тел белән бергәлектә менә шундый матур проектлар туып тора һәм инде яңа проектлар тагы да алдагы вакытларда тусын дигән теләктә һәм инде шушы проектларда катнашырга насип булсын дигән теләк белән яшәвебезне, иҗат итүебезне дәвам итәбез. Амин, шулай булсын. Һәм сез инде Илшат Яппаров белән син Мирхат Гайсин шулай ук татлы телнең дә киләчәген яктыртыгыз тагы да, әле тагын бик күп артистларыбыз тәмле ризыклары белән сезне дә куандырсыннар, тамашачыларны да куандырсыннар. Тәмле булсын һәрбер чыгарылышыгыз. Шулай булсын. Һәм инде без пешергән рецептларны язып үзегез өегездә пешереп карагыз. Иң шәпләре генә бездә.
Хөрмәтле дуслар, сезнең кошыгызда Башкортстан Республикасының атказанган артистлары Алмаз һәм Айдар Юнусовлар. Әйтергә кирәк, бүген без бүтән командабыз белән, алар белән бергәлектә башкарган гимнның аранжировка осталары булып чыктылар. Һәм инде көйен дә иҗат итүче сез, Светлана Шарипова сүзләрен, икесе инде безнең Алмаз белән Айдар көйләрен иҗат итте һәм аранжировкасын ясады. Егетләр, бик зур рәхмәт беренчедән шушы гимн өчен, чөнки ул шундый үзенчәлекле бер энергияга тулы, бер тәмне шундый җыр килеп чыкты. Иҗат иткәндә ничегрәк булды үзегезгә? Ул бик кызык кына барлыкка килде. Ул менә Туган тел каналына безгә мөрәҗәгать иткәч, без бик шат булдык. Көе ничек барлыкка килде? Шушы сорау белән безгә мөрәҗәгать иттеләр дә, һәм мин төштә шул көй миңа барлыкка килде. Иртән торгач, мин сразу аны язып алдым. Шуңа төшкә керәмен ул көй. Инде без Туган тел каналы белән күп еллар бергә атлап барабыз. Инде төрле проектларда бергә катнашабыз. Үзебезнең передачада булган вакытлар бар иде. Шуңа күрә без бик тыгыз элемтәдә һәм бик шатбыз моның өчен. Үзебезнең дусларыбыз, коллегаларыбыз белән бер сәхнәдә шушы гимнны башкару, ул үзе дә шул хәтлем күңелгә рәхәт булды. Ул ниндидер мощный, урысча әйтмешләй, энергетика безнең артистлардан булсын һәм тамашачылардан зур шундый ниндидер энергетика, шул күңелгә ниндидер рәхәтлек бирде һәм шундый уй туды. Алла бирсә, безнең менә артистлар белән, талантлы үзебезнең коллегалар белән тагын да шундый матур бергәләп эшләгән җырлар тагын да туып торса, безнең тамашачылар тагын да яратып килерләр дип концертка дип уйлыйм. Инде без бүген беренче тапкыр, безнең дә дебют булды, беренче тапкыр шушы Туган тел гимнын без бергә алып баручылар белән бергә җырладык. Мин инде залны карап торганда бүтән халык уяна башлады, телефоннарга төшерә, инде кул чаба башладылар. Миңа менә безгә инде гомумән Алмаз белән безгә бик шат булдык. Менә шушы җыр халыкка барып җитә алса, без инде бик бәхетле булабыз. Рәхмәт сезгә, егетләр, булганыгыз өчен, талантыгыз өчен, сәләтегез өчен рәхмәт. Без сезне бик нык яратабыз һәм Туган тел телеканалының әле тагы да проектларында, башка шәһәрләрдә шулай оештырылган матур, көчле концертларында сезне без һәрвакыт күрергә шатбыз һәм күрергә насыйп булсын. Ахырына якынлашканбыздыр һәм инде сезгә зур рәхмәт һәм инде безнең Туган тел телеканалы кызлары, җегетләренә һәм татар башкорт эстрадасы артистларына көчле алкышлар. Сәгатьләрдә генә бурып булмый, вакытларны булмый туктатып. Без үтәсе гомер, без үтәсе гомер, бер үтәсе калсын җирдә матур эзләребез. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда безнең бик нык хөрмәт иткән, сыкланган, яраткан Зифа апа Анагаевабыз. Сез белсәгез, аның белән безнең коллективта ничек шаянлык хөкем сөргәнен, нинди акыллы фикерләр без анардан ишетәбез. Зифа апа, менә сез шундый рәхәт кешесез. Менә шундый сезнең белән аралашу да рәхәт. Сезнең янәшәдә чынлап та без рәхәтләнеп көләбез дә, ниндидер яхшы үрнәкләр дә алабыз. 1000 яшәгез, 1000 булыбыз, менә шушы мактау сүзләреннән башлап китәсем килә. Һәм инде бүгенге Чаллыдагы атмосфера сәхнәдә алып баручы буларак та сез тойдыгыз бит инде, җырлап та тамашачыларның сезгә кайта аваз алкышларын ишеттегез. Ниндирәк хисләр тантана итә Зифа Анагаевның күңелендә бүген? Иң зур хисләр кешеләргә кирәк булуны тою. Һәм үзебезнең каналыбыз өчен горурланып кайтам бүген. Мин инде Яршаллыга җырларым киң таралып, яшәгән ил ул минем җырларым киң таралып Хания заманыннан. Яшьләр дә әле җырлыйлар. Бик хөрмәт иткән Чаллы тамашачысы, ул бер карасаң шәһәрчә булып китәләр алар. Бер карасаң әле генә үзебезнең авылда, үзебезнең күршеләр, туганнар арасында утырган халык кебек кабул итәләр. Менә бүген Туган телне командасын һәм Туган тел йолдызларын шулай кабул итеп утырган Чаллы тамашачысы безнең Туган телебезгә янә канатлар куйды. Һәм без канатланып кайтып команда белән йөзләребездә елмаю, уйларыбызда яңа төпле фикерләр барлыкка килеп, тагын да матур идеялар, яңа креатив идеялар белән тапшыруларыбыз аша халык күңелен байытырбыз дигән ышанычта каласым килә. Моның өчен рәхмәт әйтәсем килә командада булган һәрбер егет кызга, кыз егеткә һәм инде форсаттан файдаланып әйтәсе килә телеканалыбызның чәчәге, аның исеме дә чәчәге. Ул бик үзенең тапшыруларында үзен мактаганны яратмай. Роза, сиңа да. Син һәр вакыт без алгы ягында булганда да син сәхнәнең пәрдә арты тормышында кайнап торган тормышны яктыртып, сәхнәгә чыгарып һәм эфирда балкытып эшләгән кызларыбызның берсе. Һәммәбезгә дә исәнлек телим һәм килгән сайын, кайларгадыр барган сайын, регионнарда, өлкәләрдә булган сайын киңәя аудиториябыз, халык безнең белән сансыз рәвештә
күбәя дип әйтәсе килә. Моннан да зур бәхет юк. Шуңа күрә менә талпынып сөйләшеп алдык Азат Гальнурыч белән. Бу бөеклек, бу дәрәҗә һәрберегезнең, һәрберебезнең һәм халыкның хезмәте. Яшәсен туган тел, яшәсен туган телебез, җырларыбыз, көйләребез, моңнарыбыз. Мең рәхмәт сезгә, телевизор караучыларыбыз. Әле биредә булган тамашачылар гына түгел. Бу тапшыруны караган аралыктагы ерак илләрдән, якын авылларга кадәр безнең белән һәр даим булган, безне кабызырга онытмаган туган телне яраткан җаннар. Рәхмәт сезгә. Hürmetli dostlar, sağ bulaşası kelmey. Yarşalı tamaşaçısı bilen de, sizin bilen de, әмәдә ләкин шушы мизгелләрдә мин сезгә төгәл бер атнага гына сау сәламәт булыгыз. Күңелегездә һәрвакыт дәртле яхшы энергетика тантана итсен дигән теләктә калам. Тапшырның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезне һәммәгезне кочаклап яратып бәхетләр тели.